Эй, туган тел, эй, матур тел, Әткәм, әнкәмнең теле, Дөньяда күп нәрсә белдем, Син туган тел аркылы. Күңел хәзинәмдә туган телем. Мин яшимен татар илендә. Сөйләшәмен татар телендә. Әттә, әннә, мәммәм булган бит, Иң беренче әйткән сүзем дә. Горурланам татар булуына. Әти, әни, әби, бабамның татар рухы белән сугарылган һавасы да туган каламның. Миңа күчкән татар милләтенең тырышлыгы, моңы, Аһәңе гасырлардан гасырларга килгән матур, камил, көчле үз теле. Шушы моңлы телдә ишеттем мин әнкәемнең бишек җырларын, әбиемнең матур әкиятләрен, халык улы бөек Тукаен. Өйрәнгәндә Тукай иҗатын Гаҗәпләнәм, уйлыйм, моңаям. Япь-яшь кенә егет ничек шулай туплагансың халык байлыгын? Ак сакаллы картлар шикелле, каян белгән тормыш гамьнәрен? Күз яшьләре, кайгылары аша Ничек күргән ямен дөньяның. Авыруы тәнен борчыганда, Кайгы белән җаны тулганда Әкиятләр ничек туды икән Сулышын да көчкә алганда? Менә шулдыр инде рух көче, Нәсел җебе аша бирелгән Гыйлемлелек, күңел сафлыгы. Чын ярату туган илеңә. Уйлыйм да мин, инанамын кабат. Гасырлар һәм чорлар аркылы телен, динен саклап кала алган татар милләтенең асылы, күңелләрдән күңелләргә күчеп, Кирәк чакта бик нык яшереп. Хәзинәсен саклап калган халкым, бөтен авырлыкны кичереп. Күңелдәге тиңсез хәзинәне тапшырыбыз килер буынга. Телебезне, динне, моңыбызны безгә кирәк саклап калырга.